Тәбрис, ну не офшорлардан типа форумнан. Әлі офшорлардан выписка келмеген. Сен тіге қорт дейсің өзің, что ли? Ну, мне Элвин Грейға қорасынар енді, как бы, и в итоге шондай. Ну, ұйыштырушы болғаш, сахна янда басып тұрмыз. Подробнее в мемуарах 20 жылдан. Сәлем, Тәбрис. Сәлем. Сәлем, не хәлләрдә? Қоты білесіз. Кеттік ме? Әйдә, кеттік. Тәбрис, сенің биографияң белән әзгенә қызықсынып китәйін инде, безнең тамашачыларга барыбер қызық сенің тормыш юлларың. Сен Казанда тудың. Білесіңме, кішіде стереотип шундай гел миннән сұрайлар иде. Син сәләттән? Мен әйтәм, юк, мен лагерьда булган кеше түгел. Әйтәр, син Төрек лицейында укыгансыңдыр. Мен әйтәм, юк, Төрек лицейында укымадым. Син Казан малайдыр. Мен әйтәм, юк, мен Казан малай түгел. И шундай, короче, нигәдер стереотип шуннан да. Әйе, мен тудым Ара авылында, ул Әтнә районы. В общем, бик якынында урман, матур шундай җирләр. Но анда 4 яшькә кадәр генә. Соңыннан Казанга күченде. Әтиләр инде күченделәр, мин үзем генә күченә алмыйдым. Аңладым инде. Әти-әниләр Казанда. Әтиләр минем яшьтә примерно, ну, миңа менә хәзер 33 тула. Тиздән, димәк, алар бер шул 35-36 яшьләрендә күченеп киткәннәр инде. Мин дә алар белән. Вот шуннан бирле инде Казанда. Казанда кайда укыдың син? Кайсы мәктәптә? Менә хәзер алып киттегез бит КХТИда. Мәктәпне әйтәсезме? Татар гимназиясе иде, Галимҗан Ибраһимов исемендәге. Шунда укыдым. Һәм КХТИга кирдем. Монда алып киткән җирдән. Кайсы факультетка? Ул вакытта бар иде государственное муниципальное управление. Минем ничектер теге сеңеп калдың, менә стереотип дисең, син татфакта укыдың, шундый рак. Аны да сырыйлар, аны сирәгрәк. Журфакта, менә татар журналистикасында укыган. Мин милли хәрәкәт өчен, татар хәрәкәте өчен юк, необычный персонаж. Менә шуңа күрә менә шундый сораулар туа да инде бездә. Сәләттән, юк, сәләттән түгел, татфактан, юк, татфактан түгел. КХТИдан икән безнең егетебез. КХТИдан. Син безнең бөтен дөнья татар яшьләре форумы X-рәисе, шулай бит инде? X-рәисе. Правильно, ничек китергә булдың син ул вазифадан? Беләсеңме, анда сайлаулар булды бит Дәүләт Советына. Һәм мин тоже бардым анда Дәүләт Советына. Һәм шул праймерисларда катнаштым. Яхшыгынан да результат иде, ниләр иде. Һәм теге не впадая в подробности, әйтер идем, что анда ниндидер шундый движухалар, ниләр, беләсеңме, мин былай да инде 10 ел эчендә мин уйлаган идем, киләсе җәйгә инде былтыр ук әйткән идем, әйдәгез рәислекне бирик башка кешегә. Үз урыныңны син бирмәкче идең инде. Әйе. Былтыр ук инде. Әйе, былтыр. Мин әйтәм, уже неприлично үземә, уже что менә мин анда 3 срок, по-моему, мин 3 тапкыр сайландым. Ну менә 4-5 тапкыр сайлану, ул бит инде ничектер ни? Уяларга кирәк андай берләрдә. Син теге карт дисең үзең, что ли? Юк, алай түгел. Юк, картлыктан түгел. Мин вообще яшькә теге җенескә карамыйм. Мин әйтмәкче булам нигә? Ну менә 5-6 тапкыр барбер кеше теге торгынлык ни була. Һәм шундый теге бөтенләй бер закрутилось, и мин уйладым, что ни, с этим надо завязывать. Подробнее в мемуарах 20 елдан соң. Не, автобиографиясында алай берсә. Исемнәр ниләр белән. Смена крови дисең, шулай дисең инде. Яңартып китер. Яңартып китер. Безнең әле беләсеңме, безгә басып килә башладылар. Агрессив рәвештә түгел, ләкин барлыкка килде беренче курс яшьләре. Беләсеңме, шундый актив яшь егет кызлар, алар миңа ул гел ошый иде. Һәм без ничектер уже әйләнә идек шундый абзыйларга, типа без генә беләбез ничек эшләргә, теге сымынсы. Ну шундый челлендж. Ярый, менә сайлаулар турында дисең, менә узган сайлауларны ничек бәяләсең? Бәяли аласың, менә Татарстан өчен уңышлымы, юкмы алар? Ну Татарстанда, беләсеңме, Татарстан ул шундый тынычлык иле, монда һәр вакыт бөтенләй бер тыныч кына, стабиль. Стабиль дип әйтә алам икән инде бу. Стабильлек, Бездә сюрпризлар аз була. Димәк, уңай карыйсың ди. Мин гомумән сайлауларга уңай яки тискәре категорияларында карамыйм. Нишләп? Ну, үзеңнең фикерем бар бит инде. Кара, сайлаулар ничек узу, ул
общий вазгыятны күрсәтә. Әйе. Общий вазгыятны. Безнең илдә сәясәттә конкуренция бик аз. Юк диярлек. Ну, юк ул. Даже менә юк шулай. дисәң дә була инде. Да. Ну, мәсәлән, син теләсәң иртәгә депутат булырга. Син однозначно уйлыйсың, анда рисклар, анда, понимаешь, оцениваешь, анда. Бәя бирәсең. Менә үзеңдә примерить итеп кара, менә сразу аңлыйлар, что кешеләр анда каршы чыгачак, нитәләр, сине кисәләр, анда тәсминсә. Аны әзер булырга тиешсең. Һәм менә сайлаулар аның менә күрсәткече, что менә конкуренция юк, кешенең теге особо сайлау мөмкинлеге зур түгел. Кемнән бар? И кешеләрдә ни бар бит инде шундый. Особо сайлауларга йөриселәре килми кешенең. Килми. Әйе. Элек йөриләр. Элек и даже барса да, знаешь, аңа теге эшеннән әйтәләр. Барга кирәк анда, знаешь. И бөтен бюджетник юк. Хәзер шулай әйтәләр. Теге бөтен бюджетниклар армиясы анда бара. Сайла. А может, ул на самом деле кызык булырга тиеш кешегә үзенә. Ул күрә конкуренция. Охо, Роберт бит минем кандидат, минем кебегрәк сөйли. Әйе. Күршесе әйтә, слушай, ну, миңа, конечно, тәбрис күбрәк ошый, да? И алар минеке җиңсен әле дип барырга тиеш, понимаешь? Они так, ну да, надо инде, надо, как бы. Галочка өчен генә түгел инде. Әйе. Шуннан да Ничектер азарт белән. Гади кеше дәүләт советы депутаты була аламы? Һәм аның өчен нәрсә эшләргә кирәк? Менә син аңлатып бирдең дә. Ну, кара, менә на самом деле мин аптырыйм, вообще мин ничек шулай әллә нинди исемнәр алып анда рәисләр, замнар, фәләннәр шул югары кабинетларга ничек үтеп кергәнмендер. Чөнки на самом деле безнең дәүләттә алай күп кеше түгел бит инде менә. Минем әни, например, укытучы, завуч, әти минем механик. Алар бик интеллигентный кешеләр, яхшы кешеләр, ләкин аларның ниндидер дәүләт эшендә эшләгән тәҗрибәсе юк. Ну, менә әти председатель булган инде 1 ел име, ну, ул барыбер теге югары ниндидер кабинетлар түгел. Ничектер менә килеп чыккан бит. Килеп чыккан. Минем связьлар юк анда, ул абзыйлар арасында туганнар юк. Ну, то есть, мин ышанам, теләсә кеше килеп чыга ул. Менә тырышлык, үҗәтлек һәм сабырлык кирәк. Сабырлык. Монда сабырлык кирәктер дип бару. Әйе. Ну, мин үзем дипломатичный кеше. То есть, бик дипломатичный, кай вакыт мин уйлыйм, что-то артык та инде дип әйме. Бәлки шул ярдәм иткәндер хәзерге вазгыятьтә. Ну, связьларсыз авыррак, конечно, ну, менә мин үз үрнәгем. Связьларсыз авыррак шул. Но минем үрнәктә әйтеп була, что все реально. Ну, менә барыбер монда шундый ук сорау бар. Менә син форум рәисе вазифасыннан китәргә үзең карар кылдың бит инде, әйме? Һәм кандидатурында нидән сайлаулардан аларга карар кылдың, шулай бит? Әйе. Бу дөресен әйткәндә бу бит бик җитди сайлау. Шулай бит инде. Ну, авыр име синең өчен? Әллә ни авыр түгел инде. Беләсезме, теге сагыну бар. Сагыну. Менә именно форумныкын. Әйе. Ләкин сайлаулардан китү кыен булмады. Җиңел булды. Сразу әйтә алам. То есть ихластан, чөнки мин анда праймерисларда катнашканда, мин сизә идем, бу минеке түгел. Ну, нәрсәгә бардың син анда, менә нәрсәгә? Син үзең әйтәсең, менә хәзер сизә идем дисең, әйме? Менә анда менә беренче менә адымнарын киткәндә, син бит менә ышанып бардың. Ну, аны эшләп карамыйчы, белеп булмый. Тотып карарга кирәк дисең, әзмәс булса да. Анда утырып торга кирәк ул җыеннарда, ниләрдә. Анда ялагайлык бик күп. Ничектер менә шундый әйберләр. Без бит менә күник безнең ничек әйтим, өстенлек общественникларның инде. Ул ачык булу. Ачык һәм ихлас булу. Без менә ачыктан сөйли идек. Интернет аша, социаль шелтерләр аша кеше бөтен безнең тормышыбызны белә. Әлбәттә. Өстән аска кем минем балалар, исемнәре, кая мин яшим примерно, кая мин йөрим, нәрсә ашыйм, эчәм, фикерләр, алар бөтенесе ачык. Андый кешеләр өчен барыбер андый менә 200лек күбрәк инде анда нирә андый бердә бар ул. Ялагайлык һәм 200лек. Әйе. Бар. Ул неприятно, чөнки без ничектер чын кешеләр белән эшләргә күнеккән общественниклар, без бит кем? Безнең анда, ну, мин зарплата ала идем Конгрессның аппаратында эшләгәнгә.
Менә без көне-түне эшлисен. 10 ел эчендә минем бер тапкыр отпускка барып кайттым шунда мин. Ну, андый янда күп кешеләр бернинди зарплатасыз, нисез, идейный шундый кызык кешеләр, безнең кебек кешеләр өчен андый среда әзрәк ни. Без анда читбауыр кебек. Авыррак инде. Читбауыр кебегрәк. Бәлки, вазгыять үзгәрер һәм киресенчә шундый общественниклар анда үтеп керер. Вазгыять үзгәрер, ләкин хәзер менә ситуация шундыйрак булып тоелды миңа. Шуңа күрә мин уйладым, мин үземнең интуициягә ышана торган кеше. Һәм мин уйладым, раз миңа эчтән некомфортно икән, ну и шулай җиңел булды китәргә. Менә именно форумнан ул әлбәттә авыррак китәсен икән. Ну, авыр дип инде нәрсә, еламадым инде, депрессиягә бирелмәдем. Менә эчтән ничектер инде шул. Нәрсәдер бар шундый. Нәрсәдер теге җитеп бетмисең, шулаймы? Бар шундай, Ну, мин тиз күнегә торган кеше, как бы, эмоциональный интеллект дигән әйбер бар ич. Тиз подстраиваешься, итәсен, как бы яңа шартларга. Бу шулай булырга тиеш дисең дә. Аның вакыты килеп җиткән инде. Нормально. Син аны беләдең бит инде барыбер. Кайчан да булса китәм бит инде бу эш урыныннан. Күнегәсен, короче, артык. Син менә хәзер үзең нәрсә белән шөгыльләнәсең? Кара, бу иң популяр. Миннән обычно син хәзер кая дип сорыйлар. Мин әйтәм, мин Казанда. Аңлашыла инде Казанда булганы. Ну, мин яраткан эшләрем белән шөгыльләнәм, форумдагы яңа командага ярдәм итәм, консультациялар белән. Печән базарын оештырырга ярдәм иттек анда. Форум узды, яшьләр форумы укыту форматында. Печән базарын ярдәм итәсең бит инде? Куратор буларак инде, әйме? Координатор буларак инде. Кеше аңласын өчен безнең теге дәүләт структураларындагы кебек юк иде шундый, беләсезме, тәбрис, ул босс, без киләбез аңа һәм тыңлыйбыз, ул нәрсә әйтер, решение за ним. Андай түгел иде. Без теге рыцари круглого стола. Команда. Бер тигез. Һәр кешенең сүзе. Так что минем анда просто рейс дигән сүз экс кушылды да. И мин просто шул ук функцияларны менә кичәдә мине чатка өстәгәннәр, типа син жюри белән шөгыльләнәчәксең. Шулай. Эш кушалар. Ярый диде. Мин аны кабул итәм, ул нормально безнең команда өчен. Печән базары белән шөгыльләнәсең, әйме? Тагын форум әзерләштек. Форум. Менә күптән түгел генә булды. Таткульт феста. Таткульт феста. Кстати, мин анда гел хыяллана идем теге, мин татарча сөйләшәм дә алып барырга. Мин уйлыйдым, слушай, мин бит бу теманы яхшы беләм. Мин кагаз буенча сөйләмим. Теге җан белән күңел биреп, мин уйлыйдым, гел теге мин алып барырга тиеш, кешеләрне кыздырырга тиеш анда. Но оештыручы булгач, сәхнә янында басып торасың. Но быел син алып бардың бит Таткульт феста. Таткульт феста мин үзем сорадым, мин әйтәм, давай мин алам. Ошадымы сиңа үзеңә гомумән менә? Алып барулар. Слушай, миңа ошады. Мин монда күңел биреп эшләдем, чөнки ул безнең сообщество. Мин яраткан музыкантлар. Аңлашыла. Тиз генә татар эстрадасы турында сөйләшеп алыйк инде. Гомумән менә феномен татарча. Менә кара, бу синең бары тик синең фикерең инде. Безнең татар эстрадасы гомумән ни хәлдә? Синеңчә. Мин уйлыйм, торгынлык, вообще конкрет торгынлык бара эстрадада. Аны яшьләр тыңламый гомумән. Юк, яшьләр татар эстрадасын тыңламыйлар һәм бу өчен барлык шундый. Аларның аудиториясе кими бара. Үзләре дә сизәләрдер бит инде, что менә 40+ апалар өчен җырлаганнар 50+. Кемдер сизә, кемдер сизми әле аны. Сизенмичә яшәгән. Кемдер аңламый. Ну, менә Элвин Грейга карасыннар инде, как бы заманча алымнар алып, как бы телне кулланып. Пожалуйста, менә шундый рецепт бар бит алар өчен. Бу мин үзем андеграундчик, миңа авыр бәя бирергә. Мин яратам, мине теге ничек әйтим, мине дәртләндермәй, илһамландырмый ничектер менә шундый попсовый әйберләр. Миңа чем экспериментальный. Мәсәлән, театр, мин спектакльләргә йөрим, тегеләргә йөрим. Ну, беләсезме, ниндидер шундый сдержанный гына, тыныч кына карыйм да. Тегеләренә кайсыларына? Анализ. Ну, менә репертуарный спектакльләргә, репертуарга кирип киткән. Мәсәлән, ниндидер эксперимент, лаборатория нәтиҗәсеме ул, яисә ниндидер шундый эскиз экспериментальный. Мин аңа барам, мин шундый чыгам, как будто мин үзем анда уйнаган төсле. Миңа ничектер менә шундый әйберләр ошый. Мин башкаларга аны нитмим, навязывать итмим, бөтенесе шундый булырга тиеш дип. Ләкин бит
зур елгалар, алар шишмәләрдән подпитываться иткән кебек, зур мәдәният, массовый мәдәният, ул тоже шундый гаражлардан теге, гаражлар аларга тәэсир итә. Бездә гараж юк, шуңа күрә теге массовый культура ул бәрелә сугла нәрсә эшләргә белми анда, и в итоге шундый уже все, сазлык кайданып бара. Башкаларны, минем эстрадага бер генә претензия. Нәрсә генә татарча эшләмә, син татар эстрадасын бәйләнергә тиеш, чөнки аларның монополия на популярность. Аңлыйсызмы? Әлбәттә. Һәм шуңа күрә без безгә теге шелтәдә белдерәләр. Нигә чараларыгызга эстрада чакырмыйсыз, күбрәк кеше килер иде. Мин әйтәм, юк, алай түгел, мин башкача уйлыйм. Мин уйлыйм, без хәзер, значит, тәрбиялибез кешеләрне, кеше безне тәрбияли, безнең, значит, монда полная идиллия. Кеше күп җыярга өйрәндек. Имә шундый новаторский әйберләргә, новаторский яңа әйберләргә. И хәзер без үзебезнең классный аудиторияны эстрадага бирәбез. Ул килә дә, җырлый да, ник мен әйтәм, акчалары бар, мөмкинлекләре бар, сәхнә каян алырга беләләр, сценарий кем яза беләләр. Ну так оешсыннар инде, бездә бит оешып кына эшлибез үз көчебез белән. Менә алар оешсыннар да телиләр икән, республика көндә үз сәхнәләрен булдыра алалар. Телгә үз мөнәсәбәтләрен эшли алалар. Сез үзегез эшлисез, без үзебез эшлитәбез. Мин хөрмәт итәм татар эстрадасын, ләкин аларның менә шул монополиясы мине бик борчый, чөнки хәзер җәмгыять сообществолар белән яши. Сообществоларга бик авыр күтәрелергә. Аларга гел шул эстрада белән бәйләнергә кирәк. Тормыш сиңа биргән иң кыйммәтле дәрес. Вообще, дәрес микән инде ул? Мин ничектер элек күбрәк шаблонны фикер йөртә идем. Мәсәлән? Бу 12 ел мин күрдем, менә дөнья бик төрле икән. Һәм ничектер стереотиплар, шаблоннар белән фикер йөртү. Менә мәсәлән, сәясәт турында да, бу икътисад, акча турында сөйләш, гаилә турында сөйләшсәң дә. Беләсезме, безнең бик күп стереотиплар белән яшибез менә. Гаилә тормышын алсактан да, киленгә карата, хатынга карата мөнәсәбәт ничектер безнең шундый тоже стереотипный. Анда дусларга карата, ну менә эшкә карата. Ничектер менә дөньяны күрдем дә, төрлелеген кабул иттем аның. Һәм миңа, беләсезме, рәхәт булып китте. Һәм мин хәзер минем шундый фишка бар, мин бик сәер кешеләрне яратам, алар белән танышырга, ачырга менә. Шул һәм кем белән генә танышмыйм, мәсәлән, Рәдиф Кашапов, без аның белән инде дуслаштык. Без аның белән Таллинда яшьләр форумында танышкан идек. Шуннан бирле мин уйлыйм, менә форумда Рәдиф булмаса, аның ярты идеясы тормышка ашмас иде, күп кенә проектлар алай үсеп китмәс идек. Күпме ул үзлектән эшләде һәм нитте, ну просто мин уйлыйм, бу классно вообще. Менә алдан уйламыйча, киресенчә теге яхшыга юрап, эшләргә кирәк, стереотипсыз. Рәдиф белән уртак проектыгыз турында сөйләп китсәң? Казан кайный, дип атала. Подкаст. Безнең нәрсә белән аерыла башкалардан, безнең заманча мәдәният турында һәм татар телендә бара ул. Без җәмгыятьтә барган процессларга, яңалыкларга үзебезнең фикеребезне әйтәбез, чакырабыз кунак, аның белән обсуждать итәбез тема. Һәм минемчә бу менә шундый фикерләр безгә җитми. Мин уйлаган идем, беркем тыңламас дип, ышанасызмы, менә минем теге өметләрем әллә ни заулышын түгел. Уйладым, что 100 кеше тыңлар, ә монда инде меңнәр тулгач, мин инде прямо шатланып киттем. Син үзең гомумән критиканы ничек кабул итәсең? Мин нормально, әйбәт кабул итәм. Тәнкыйтьләүне. Бар иманлы кешеләр сине? Бар. Вообще, мин критиканың самый шундый троллингтан алып, әллә нәрсә, әле менә подкастның соңгы чыгарылышы чыккан иде, комментны укыйм анда. Тәбрис, ну күпме акча урладың типа форумнан. Мин язам, мен әйтәм, әле офшорлардан выписка килмәгән. Чөнки уже настолько күнегелгән, миңа беләсезме, иң куркынычы, мин хәтерлим, ну, иң куркынычлардан берсе, кем мине прямо батырмакчы була ничек? Юк, батырмакчы түгел. Личкага яза бер ират, ул әйтә,
син әле нәрсәләр язды да, әле син инем дуңгыз ите ашаучы кешегә ошагансың. Әле мин шундый истә калдырдым, ничек кешенең шундый даже башына килә. Беләсең, бу бит инде вот хейтерство дип атыйлар, чын мәгънәсендә. Менә как раз шул без тәнкыйтьтән хейтерлыкка күчеп алабыз менә. Менә хейтерстводан алып, ниндидер тәнкыйтькә кадәр мин аны күп ишеттем. Һәм башта мин бик уңайсызлана идем, ничектер мин уйлыйдым, кеше мине аңламый, короче, мин бит тырышам. Шундан соң ничектер аңладым, что в принципе читтән бит караш башка. Әлбәттә. Аңа колак салырга кирәк. Да, малай. И ничектер менә колак салдым, и күп фикерләр җыйдым. Кайбер кешегә просто аның фикере мөһим, һәм аны ишетергә кирәк. Кайбер кеше реально классный әйберләр әйтә. Дөрес яза инде барыбер теге. Яза да, әйтә дә, и мин, знаешь, мин адекватно кабул итәм. Менә татар эстрадасына кире әйләнеп кайтыйк. Барыбер татар эстрадасы тыңлыйсың микән? Татар эстрадасы. Ну да, ишетәм, тыңлыйм. Ну булай тыңламыйм. То есть минем исемлектә юк эстрада. Юкмы? Юк. Менә альтернативага күчкәндә кемнәр ошый? Әйдә, ой, подряд вообще тыңлыйм мин. Эшлекне. Менә синеңчә. Радиф Кашапов. Радиф Кашапов. Гауга төркеме. Гауга. Усал. Усал. Җитә безгә пока. Усал. Шәп. Син әзерме? Юк, син әзер түгел. Блин, башкалар үпкәләмәс инде. Беләсеңме, ни өчен мин альтернативны яратам, кстати. Мин аны күптән түгел генә үземә теге аңладым. Булай, не то что инде мин уйладым да аңладым. Менә мин һәр вакытта да аларның җанлы музыкасын, җанлы башкаруны тыңлыйм бит. Алар гитаралар белән чыгып уйныйлар анда. Ул живая музыка, җанлы музыка. Җанлы музыка бик каты тәэсир итә. Син аны ярата башлыйсың. Әлбәттә. Кеше бер тапкыр теге җанлы концертта булса, ул гомергә истә калдыра. Безнең бит эстрада күбесе чыгалар. Ул бит имитация. Анда ниндидер аранжировкалар, ул то есть музыцировать итеп туган шундый матур көйләр булса бер хәлия. Ул ниндидер шундый механика, шундый ужасно инде. Ялар теге әле кайберәүләре мин вообще шоккатам. Алар бит әле җырлыйлар фонограммага. И ул кутышкыч, короче. Менә и шуңа күрә аны яратып булмый. Җанлы башкару сине гел әсир итә. Анда һәр вакыт синең йөрәгеңне яулап ала. Мин аны теге оештыргач аларның концертларын 100 тапкыр тыңлаган кеше. Әлбәттә мин аларны гомергә яратам менә. Шәп. Текстларны яттан беләм. Шәп. Бармы синең яраткан блогерларың? Кемне яратып карыйсың? Әйтәм, руслар арасында, татарлар арасыннан да барбыр сайла аласың. Мин инстаграмщик түгел, мин күбрәк Facebook кешесе. Һәм 5000 дус арасында минем бик шундый лидер мнений дип атыйлар инде. Шулар күп кызык кешеләр, галимнәр, һәм алар өчен мин язган әйбер мин аларга җиткерәсем килә, һәм алар язган әйбер миңа кызык. Мин в основном YouTube карыйм. То есть YouTube кемнән менә карыйсың, яратып карыйсың? Бармы? Пивоваровны редакция каналын тәкъдим итәргә. Күпләр карый инде. Күпләр карый. Айвазда. Күпләр дип син беләсеңме? Ну, Айваз. Без бит 30+лар. Айвазга 30 яшь бар бит инде. Бар. 30 яшьлекләр өчен контент күп түгел YouTube'да. Анда шул менә Айваз миннән сорайды, ни Познерны карыйсыңмы? Тоже без аның белән шулай сөйләшкәнебез бар. Мин менә шул редакция, вдутны карыйм, тагын нәрсә кызыклардан. Юмористлардан миңа Илья Соболев ошый. Айына күпме аласың? 50-дән алып төрлечә. 50-дән алып. Ничек 50-дән дә ким заработать? Нинди машинада йөрисең син? Слушай, минем хатын йөри Audi, да? Q3. Минем машина юк. Юкмы? Юк. Ну, ул гаилә машинасы булып санала, ул балаларны садикка илткәч, аның минем эш буенча мин метрода, Ясәпиттә йөрим. Монда мин килдем, мәсәлән, бүген автобуста. Татарларга кайсы шәхесне үрнәк итеп куяр идең? Татарларга? Татарларга теге Татарстаннан гына түгел, гомумән менә ир буйлап. Кешелек дөньясында әлбәттә. Мин Мартин Лютер Кингны нитер идем. Ул ничектер менә динилекне,
Шуннан үз милләте, милләт дип әйтик инде, милләт дип әйтергә була. Үз берләшмәсе өчен кайгырткан, ничектер справедливость өчен менә җан аткан һәм әле үз артыннан кешеләрне алып барып, ничектер менә дөньяны үзгәртә алган. Мин аны үрнәк итеп куйдым. Татар халкына теләкләрен. Беләсезме, ничектер тормышыбызны шулай җайлап, гел үсергә, мәгърифәт ягыннан, билем ягыннан гел үсергә. Шундый милләт булсак иде без, менә шундый, беләсезме, безнең образ бар бит шундый. Китап ярата торган милләт, мәгърифәтле милләт. Ул образны без ничектер югалттык кебек миңа. Һәм без шундый, нормальный милләт. Теләр идем шундый, знаешь, мәгърифәткә, гел билемгә сусаган, шундый омтылган, ниндидер зур масштаблы проектлар белән һәм шул ук вакытта үзенең янындагы тормышны шундый бик матур итеп җайлый белгән. Безнең бит йортлар янында гел бар бәрәңге бакчасы, бар шундый матур бакча. Менә шулай зур идеялар һәм киресенчә үз тормышыңны шулай җайлап яшәсен иде минем милләт. Минем шундый теләк аңа. Һәм мин үз милләтемә бик ышанам. Мин үлем безнең килеп чыга. Без шундый ши ала торган халык. Безгә менә уже пара теге дөньяга чыгарга. Рәхмәт. Фишка белән. Шәп әйттең.